Місіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Яңа стаханәләр һәм җиһазлар Лев Васильев исемендәге автомеханика техникумында капиталь ремонт тәмамлана. Тәгәрмәчләр, ярым прицеп, лонжероннар һәм башкалар хәрбиләргә гуманитар йөкнең чираттагы партиясы тапшырылды. Кон биреп гомерне коткарабыз Үзәк районында хәйрия акция узды. Яңа стаханәләр һәм җиһазлар Лев Васильев исемендәге автомеханика техникумында капиталь ремонт тәмамлана. Төзелеш эшләре узган елның ноябрендә башланды һәм мәгариф учреждениесенең 2нче корпусында үткәрелде. Объектта минем хезмәттәшем дә булып кайтты. Төзүчеләр финиш сызыгына чыкты. Хәзер остахана стеналарын буяп бетерәләр. 2 катта алар 7 булачак. Шуннан соң яңа заманча җиһазлар монтажлана башлаячак. Булар барысы да автомеханика техникумының 2нче уку корпусында урнашкан. Киләсе елда бинага 50 ел тула. Озак еллар файдалану вакытында күп нәрсә яраксызга әйләнгән дип билгеләп үтә техникум хезмәткәрләре. Безнең бу 2нче корпус 3 блоктан тора иде. Аның икесе инде аварийный состояниедә иде. Былтыр без аларны консервацияга куйган идек. Ләкин төзүчеләр әйтүенчә, бу проблемаларның барысы да үткәндә калган. Капиталь ремонт барышында алар идәннән түшәмгә кадәр барысында яңарткан тәрәзәләр, аерым җылылык пункты һәм башка күп нәрсәләр. Начав капитальный ремонт, мы заново обновили все инженерные сети, электрические сети, заново выполнили кровельные работы, также внедрили дизайнерские элементы. Төзелеш эшләре административ көнкүреш комплексында, остаханәләрдә һәм уку корпусында узган. Бу инде капиталь ремонтның соңгы өлешләре. Кайбер биналарда җыештыру эшләре башланган, санузелларда тиздән айырып торучы диварлар урнаштырырга керешәчәкләр. Изготавливаем легкие конструкции перегородок в санузлах. Здесь вот как бы так и получится по размерам. Замерили, поставили. В общем, будет работать с индикаторами, с замками, в общем, чтобы отгородить. Хәзерге вакытта техникумда 1700-дән артык студент белем ала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тәгәрмәчләр, ярым прицеп, лонжероннар, турбалар һәм металл, эчәргә яраклы су һәм хотлар. Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина хәрби частьләргә 70 тоннадан артык авырлыктагы 27 миллион сумнан артык суммага гуманитар йөкнең чираттагы партиясын тапшырды. Толырак алдагы материалда. Җылы кочаклашулар һәм елмаюлар сугышчыларның һәм Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутатының мондый очрашулары инде традициягә әверелде. Дәүләт тәэмин итүенә өстәп Альфия Кагогина чираттагы тапкыр гуманитар ярдәм китерде. Это средства радиоэлектронной борьбы, колеса, шины, металл, лонжероны, но и самое главное – частица души близких людей, жен, матерей, дочерей, письма и посылки от самых родных. Хәрби хезмәткәрләр уртаклашканча, алар татарстанлылардан җылылык һәм ярдәмне сизәләр, һәм аларга күрсәткән ярдәмнәре өчен зур рәхмәтләрен белдерәләр. Мы мужественно будем отстаивать свои интересы великой нашей Родины, а также защищать жителей Луганской, Донецкой Народной Республики. А тяжелый труд в тылу приближает нас к победе. Победа будет за нами. Гуманитар йөкнең авырлыгы якынча 70 тонна тәшкил итә һәм Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты белдергәнчә, алар алга табада сугышчыларга ярдәм күрсәтәчәк. Чөнки бергә тупланып кына җиңүне якынайтырга мөмкин. Лилия Гатина, яңалыклар. Кон биреп гомерне коткарабыз. Үзәк районда республика кан салу үзәгенең Ярчалы филиалы белән берлектә хәйрия акция узды. Анда һәр теләгән кеше катнашып кан һәм плазма компонентлары запасларын тулландыруда ярдәм итә алды. Үзәк районы башлыгы Эдуард Фаттахов та читтә калмады. Толырак хәбәрчебез материалында. Волонтерлар арасында Үзәк район администрациясе, социаль фонд хезмәткәрләре, Нур яшьләр үзәге волонтерлары, югары уку йортлары һәм урта махсус уку йортлары студентлары, эшмәкәрләр, территориаль үзәре рәисләре, активистлар. Монда акцияларда катнашабыз, бәлки кешеләргә ярдәм кирәктер, әмма безнең инде редкий кровь кемгә кирәк булса, безгә дә бик әйбәт файдасы тисә, безнең күңелләребезгә, әмма ничек булса да, менә ярдәм итәргә тырышабыз кешеләргә. Менә бүген шундый ярдәм, иртәгә бәлки икенче төрле ярдәм итәрбез.
Шуңа күрә инде барсында шакырам. Әлеге акциядә беренче елны катнашмыйм, инде бу минем икенче ел. Кешеләргә файдасы булсын дип, канны бирергә тырышам. Акцияга Үзәк район башлыгы Эдуард Фаттахов та кушылды. Донорлык акциясында ул ел сайын катнаша. Это, во-первых, нужно. Это, во-вторых, мне кажется, для самого человека полезно, когда обновляется кровь. И, конечно же, это принесет кому-то пользу, кого-то спасет, кому-то может жизнь. Спасибо всем большое, кто участвует в акции. Спасибо большое медикам, которые здесь сегодня работают, которые собирают эту кровь. И, конечно же, хочется, чтобы это направилось на помощь, на поддержку больных, кому она необходима, эта кровь. Донорлар процесска жауаплы карый, алар күрсәткән ярдәм юкка булмасын һәм мохтаҗларга ярдәм күрсәтелсен өчен кирәкле киңәшләрне үтиләр. Острой нехватки какой-то группы крови на данный момент нету. Но необходимо то, что кровь всегда требуется в лечебные учреждения. Как правило, чаще всего требуется первая и вторая группа крови, потому что они очень часто встречаются среди людей. И, соответственно, больных людей с такими группами тоже больше, поэтому они требуются чаще. И, соответственно, их пополнять нужно быстрее, эти группы. Поэтому мы и проводим такие акции не только для привлечения новых доноров, но и для пополнения наших запасов. Акцияда барлыгы 39 кеше катнашты. Алар 18 литр кан тапшырдылар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Көп еллардан соң Кабат Мендельсонның маршы тантаналар сарайында той юбилярларын хөрмәтләү уздан парлар алтын һәм бриллиант тойларын билгеләп үттеләр. Бәхетле гаилә тормышы серләре белән алар хезмәттәшем белән уртаклашты. Но если он меня во 2 классе уже на велосипеде катал, так это о чем-то говорит. Значит, уже согласна была. Александр һәм Ольга Коган Одессада туып үскәннәр. Аларның мәхәббәт тарихы мәктәп елларыннан ук башлана. Алар беренче сыйныф линейкасында беренче тапкыр очрашалар. Александр шунда ук зур бандлы кызны күреп ала һәм шуннан бирле алар аерылмыйлар. ЗАГСка гариза биргәннән соң эшкә урнашу мәсьәләсен хәл итә башлыйлар. Ул елларда КамАЗга эшкә бөтен илдән кешеләр килде. Яшьләр бу аларның язмышы дип карар кабул итә һәм ярчылыга киләләр. Ә бүген пар алтын туйларын билгеләп үтә. Доверие и любовь. Это прежде всего. Ну и еще есть семьи, которые говорят, но не слышат друг друга. Один говорит, другой говорит. А вот все зависит от того, что именно вот услышать. И тогда будет все замечательно. Тогда Вы поняли, какой главный секрет? Мудрую жену выбрать. Россия президенты указы белән 2024 ел гаилә елы дип игълан ителде. Безнең һәрберебез өчен гаилә иң мөһиме һәм кадерлесе дип уртаклаша ЗАГС идарәсе башлыгы. Равиля Зарипова сүзләренчә, гаилә корып яшьләр тормышны яратырга, кичерергә һәм шатланырга өйрәнәләр. Нәкъ менә гаиләдә милли мәдәни традицияләр тапшырыла. Чтобы каждого из вас согревало душевное тепло семейного очага. Здоровья всем вам, мирного неба. И пусть вы были окружены вниманием своих близких, детей, родных, внуков. И дальше уже еще раз прийти в ЗАГС, чтобы отметить свои юбилейные даты. Юбилярларны бәйрәм белән шәһәрнең иҗат коллективлары да котлады. Чара тәмамлангач, гаилә парлары Тантаналар сарайының мактау китабына үз имзаларын калдырдылар. Соңрак шоуларга фотосурәтләр һәм бүләкләр тапшырдылар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31. ОАО «РИАД» требуется мастер на производство, слесарь по ремонту и обслуживанию оборудования, рихтовщик, оператор производства формовочного полиуретана и пенополиуретана, кровельщик. Телефон 52 56 06.